Bizning studiyamiz eng qizig'i istek olgani bizning nendey yangilik deb o'ylaysan buni yangilik? İstek olgаны unda bulsa VDNХ территориясында Россия күргәзмәсендә 1500 тоннадан артык авырлыктагы торт пешергәннәр. Менә ул яңалык истә калды. Син торт яратасың шуңа күрә. Яратам әлбәттә. Гомумән баллы ризык ярата. Болгарда имам бар, анда дин бар, анда әйбәт егетләр бар. Шуңа күрә ул тапшырны лектерергә тырышабыз. Рәхмәт яусыңарыгызга да уңышлар яме. Безгә рәхмәт әнипә. Безне ышкындырмагыз инде, без дә сезне ышкындырмыйбыз. Рәхмәт. Хатын кызлар ничектер менә төнлә куркмыйлар микән дип мин алар өчен башакта борчылып куям. Монда бит инде төрле чаклар була. Утлар да сүнеп китә, бураннар да була, яңгырлар да, давыллар да, яшеннәр. Менә теге бинадан бераз шикләнә. Чынлап ул бик борынгы бина һәм анда бер кешенең менә матур бабай яши дип әйтәләр. Менә шундый әйберләр сөйли башлагач, бераз шүрләтә билгеле. Шумактан карап торалар безне хәзер күзәтеп. Без үзебезне ялгыз хис итмибез бит файл. Матур чәчәкләр арасыннан эштән кайтам. Бәрәкәтле тормышлар. Насыйп булса, исән сау булыйк барыбыз дуслар.